Өлкөннәр 10 көнлеге уңайыннан Опаз мәдәният йортында Татарстанның халык артисты Илсур Сафин тамашачыларны сөендереп концерт куйды. Шулай ук әлеге чара җырчының юбилей уңайыннан да оештырылды. Бәйрәм мизгелләрен хәбәрчебез Динә Нәҗметдинова күреп кайтты. Илсур Сафинның бала чагы югары Балтай авылында уза. 4 чакрым ераклыктагы урта Балтай мәктәбендә белем ала. Җырчының әнисе яңгыравык моңлы тавышлы була, әтисе Тольянда уйный. Беренче тапкыр 9 сыйныфта сәхнәгә карата мәхәббәте уяна. Һәм 10 сыйныфтан соң Казан дәүләт консерваториясының вокал бүлегенә укырга керә. Шул вакыттан соң тулысынча иҗатка гашыйк була. 60 яшькә кадәр җиттек. Инде менә туган якта шундый бәйрәм бүген. Минем юбилей концертым туган якта. Шулай гында бүген өлкәннәр көне дә, әгәр дә шуларны аларга исәнлек, саулык телибез. Һәм дә үземә дә исәнлекне теләр идем. Илсур Сафин үзенең юбилей кичәсен туган ягында уздырырга була һәм форсаттан файдаланып барлык әби-бабайларны өлкәннәр көне белән тәбрик итә. Танылган җырчы 2 сәгать дәврендә барлык тамашачыларны үзенең моңлы тавышы белән куандырды. Шулай ук җырчыны гомер бәйрәме белән Опаз районы главасы да котлады. Илсур Сафин дигәндә синоним һәрбер бездәдер инде ул беренче көндә ул безнең якын якташыбыз. Аннан соң ул җыр остасы моңлы кеше дип үзебезнең уй килә башыбызда. Илсур Кәрәбич үземнең исеменнән район халкы исеменнән сезгә нык сәламәтлек, иҗади уңышлар, озын гомер, бик зур рәхмәт барсын телисебез килә. Без сезнең белән чыннан да горурланабыз. Илсур Сафин турында дуслары, шактыйлар бер сәхнәдә чыгыш ясаган артистлар юбилярның бик күп уңай сыйфатларын сызыклый. Керам Сатиев шуларның берсе. Мин Илсур Кәрәбич белән бергә эшләвем белән беренчедән шатланам, икенчедән горурланам. Һәм инде Аллаһ Тәгаләдән берәр сорыйм, сәламәтлектән безне аерма. Калганы без тырышырбыз, эшләрбез, киләчәктә дә Алла биргән булса. Динә Нәҗметдинова, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.